җырларны туктатасым килә бер азга. Син калгансың ялгыз аргы якта, мин калганмын турып бу ярда. Хәбәрләр юк синең тарафлардан, кайчан килер икән хәбәрең? Хәлләреңне белү белән генә җиңеләер кебек хәлләрең. Яшермим кичләрне, иң татлы хисләрне сагынам. Күрсәм дә үзеңне, кояшта йөзеңне кабынам. Аңламыйм төшемме, әллә соң өнемме буталдым. Сулашың тыныңа, назыңа, җылыңа сусадым. Син кайда, мин кайда, син кояш, мин айда. Көн белән төн кисә араны. Син кайда, мин ятим, җанымны нишләтим? Кемнәрдән бәйләтим ярымны? Яшисем дә килми синнән башка, бер яме юк кышкы көннәрнең роза гөле. Кышын чәчәк ата, матурлыгын күрмим гөлләрнең. Йөрәгемнең яшерен почмагында сиңа дигән серле урын бар. Моңсуланып кермә төшләремә, сагындырма инде шул кадәр. Моңсуланып кермә төшләремә, сагындырма